Татарстан Фәннәр Академиясе Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты тарафыннан әзерләнгән 25 томлык татар халык иҗаты академик басмасын тәкъдим итте. Бу хакта Татар-Информ мәгълүмат агентлыгында матбугат конференциясендә хәбәр ителде. Галимҗан Ибраһимов исемендәге институт тарафыннан әзерләнгән 25 томлык татар халык иҗаты академик басмасының 9 тома дөнья күргән. Җыентык татар халык авыз иҗатының барлык жанрларын үз иченә ала. Татар халык иҗаты тупламасының 25 томлыгын 21 елда дөньяга чыгара башладык. Сезнең белән фольклор халык авыз иҗаты юнәлеше буенча эшчәнлегебезгә токталабыз. Татар халкының мифологик күзаллауларын һәм йола мәдәниятен бер система буларак тәкъдим иткән һәм академик басма буларак нәшр ителгән мифология һәм йола фольклоры томнары татар фольклористикасы тарихында беренче тапкыр әзерләнде. Татар халык иҗаты фәнни югарылыкны саклап, заман таләпләренә туры китереп, киләчәк буыннарны күздә тотып төзелгән. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.